Белгертә. Дога чөнки макбул булсын өчен, кабул ителә торган булсын өчен Аллаһ Субхану Тәгалә безгә шушындый бер шартлар белән билгели. Әгәр дә син Аллаһ Тәгалә кушканнан баш тартасың да, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә башлыйсың да, мөрәҗәгать итмәкче буласың да, ялвара башлыйсың да, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйткән сүзендәгечә, берәү ди, ялан, ягъни япан бер кырга Кешеләрдән ерак җирдә, бер яшертен шушы җиргә утырып, кулларын күтәреп, күзләреннән яшьләр чыгарып, Я Раббым, Я Раббым, Я Раббым дип сорый башлый. Шул вакытта моның догасы кабул ителерме ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә. Ни өчен? Йөргән юллары харам, ашаган ризыгы харам. Киемнәре харам, фикерендә харам, Аллаһ Тәгаләнең фарызларына салкын карый, моның догасы кабул ителерме ди? Шуңа күрә дога.